әлігі истәліклі дат алдынан нинди хисләр кешіресіз? Дулқынланасыз ма? Бұл өзіне көре бір имтихан да кебектір, шулай бет? Асхат, сен де үлкенесің екен, сеңа да жекмішті олай екен, деп ойлайсың. Сіздің китабыңыз нендейрек болар еді? Менің қиялым тұрмыш қашты, мен сәхнеде жырлап ойнайым, Аллаға шүкір. Бүйік шағирыбыз Абдулла Тукай былай деп yazған. Театр біздің келешек күннәрібіз үшін файдалы вә кереклі бір нәрсе деп. Сіз әлігі фикір білән келешесіз ме, һәм театр біздің бүгінгісін нешік бейелейсіз? Мұнда бейт, халық келеді, біз халық нәрсе қадыр тәрбиелерге тырышабыз. Бұл спектакльден нәрседір алып кетеді. Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни ағарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызның қонағы Татарстанның халық артисті Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының мыңлы сандуғашы һәм шын мәгънәсендә халкыбызның яраткан артисты Әсхат абый Хисмәтов. Хәерле көннәр, исәнмесез Әсхат абый? Хәерле көн Гөлүсә, исәнмесез хөрмәтле телевизор караучылар. Ни хәлләрегез бар Әсхат абый? Алланың бергәненә шөкер, менә чакырдыгыз да килеп җиттем. Исән сау аралашырбыз, нәрсә турында сөйләшербез, Алла берсе. Демәк, син инде әллә нәрсәләр әйтеп беттең, моңлы сандугач дип. Шуннан да шулай бит. Кем белә инде нәрсәдер сандугачмы? Нәрсәме? Әсхат абый, сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Әсхат абый, әңгәмәбезне башлар алдыннан әйдәгез әле. Сезнең хакта сюжет карап үтик әле. Әйдәгез карыйк. Игътибар экранга. Әсхат Хисмәтов 1952 елның 1 гыйнварында Татарстанның Әлки районы Түбән Әлки авылында туа. 1978 елда Казан театр училищесын тәмамлап, Татар Академия театрында эшли башлый. Булачак актер балачакта җырчы булырга хыяллана. Илһам Шакиров иҗатына гашык булып үсә. Аның бөтен репертуарын өйрәнеп, җырлап йөри. Әмма балачак хыялын тормышка ашырганчы шактый юллар узарга туры килә. Башта колхозда эшкә калырга ниятли, әмма әнисе каршы төшә. Армиядан кайткач, төзүчеләр мәдәният сараенда эшли, драма түгәрәгенә йөри. Шунда сәләтле егетне композитор Мәсгуд ага Имашев күреп ала, театрда эшләргә тәкъдим ясый. Башта күмәк сәхнәләрдә уйнаса, узакламый бер-бер атлы төп рольләргә алына. Талак-талак спектаклендә Мирсәетне, Зәңгәр шәлдә Булатны уйный. Әсхат Хисмәт сәхнә ягымлылыгы белән аерылып торучы, музыкаль геройларны аеруча да оста башкаручы, төрле характердагы рольләрне уйнаучы артист. Аның киң кырлылыгына сокланмаган кеше юк. Кичә Татар театры дөньясында зур бәйрәм булды бит инде Әсхат абый. Камал театры үзенең 115-нче еллыгын билгеләп үтте. Камал театры бит инде элек-электән бәйрәмнәрне зурлап үткәргән, менә кичә дә бик матур гына үтеп китте. Ничек үтте бәйрәм? Шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Бәйрәм һәрвакыт күңелле була инде ул. Хәзер безнең бәйрәмнәр бик күбәйде, ләкин бу театр бәйрәме аерым бәйрәм. Әле менә инде мәңгелек дип 100 еллык булгандыр инде, бәлки 100 ел булмаса да 100дән артык инде Шәрык клубы. 115 шулай ук Шәрык клубына да 115 күбрәктер дә бәлки. Менә шушында анда музей ясадылар инде, ничек була интерактив музей ул теге, кулларыңны була иттереп тегеләй заманча шундай ни эшләнгән. Һәм дә кичә шушында беренче тапкыр тагы спектакль уйнадылар, Бишара кызны уйнадылар. Бу инде үткәнгә кайтып, менә шулай башлаганнар театрны дип күрсәттеләр тамашачыга. Анысы да үзенә күрә бер яхшы фал. Аннан соң үзебезнең зур залда инде уйнадык. Исәнмесез дигән шулай ук премьера әле күптән түгел генә чыккан премьерны уйнадык. Халык бик яратып карады. Бу пандемия белән бит инде без хәзер әзрәк сирәгәйдек. Теге QR-кодлар кирәк, тегесе, монсы кешеләр әзрәк курка. Анда барсам авырып китмәм микән, нәрсә булса да эләкмәс микән дип һәрвакыт әйтеп торалар инде җөрмәскә, анда күп җирдә булмаска, менә шуңа күрә Аллаға шүкір, тамашачы килеп, сізге мен бик зур рәхмәтле. Сіз булмасагыз, анда безнең сәхнәдә кирәгебез юк. Без сезнең белән яшибез, сез дә шулай безнең белән яшәсездер дип уйлап калам мин. Бер-беребезне шулай саклап, рәхәтләнеп яшәргә насыйп итсен. Димәк, бәйрәм күтәренке рухта үткән, шулай бит Әсхат абый? Бәйрәм һәрвакыт күтәренке рухта була инде.
Біздің бәйрем әгерде бүйтәлі бұл театр бәйремі. Егерде календарны қарасаң 365 күн әйме. Шының Кінге әлленіше бейрем. 228-і бәйрем deyip yazılған. Газетлерден оқимын, шының қадар бәйрем бола алмайдыр бетінде. 165 күннің 228-і бәйрем болғаш. Міне бейрем дегеннен тоғын бір бейрем яқынлаша, ол да болса сіздің ғымыр бейремігіз. Міне әлігі истәліклі дат алдынан нендей хислер кешіресіз? Долқынланасыз ма? Бұл өзіне көре бір имтихан да кебектір, шылай бет? Имтихан да кебек, долқынланасың да, аннан соң ойлайсың инде, Асхат, сен де үлкейенесің екен, сеңа да жекміш тола екен, деп ойлайсың. Әлі қойшаңғына 50 яшілік юбилейімін оздырған едім. 20 жыл өткенде кеткен сезілмеді. Міне, әлі кешегіне кебегі. Менің мәрхум әте айтайы 94 яшына жетіп өлді, мәрхум, орны жұмақта болсын. Олым, енді ашлықны көрген, соғышыны көрген, баршында көрген, олым яшамаған да кебекті ей. Міне, шуңа көре, менің бұл 20 жыл өткен сезілмеді. Міне, неше әтесің? Бір мезгіл. Бір мезгіл өтті де кетті. Ойнадық, ішләдік, Аллаға шүкір. Мен рахмет, тамаша шыға рахметлі. Келелер, қарайлар, жараталар. Мен шулай деп айтам. Бақытлы кіші мен, Аллаға шүкір. Міне бүйік актриса Раневскаяға мұндай сұрау бергенлер. Не үшін театр тұрмышығыз турында китап язмайсыз деп сұрағанлар. Һәм ол бұлай деп жауап берген. Язмайым, шынки әлігі китап зор турында болар еді деген. Міне өзіңіз де айтып өттіңіз, сіз нендейдір нәтижелер ясайым деп айттыңыз. Міне сіздің китабыңыз нендейрек болар еді? Мен зорланмас едім. Мен келіп кірдім. Училищеға келіп кіргешік, мені Марсель абай, Алланың рахмат жаусын, көмек сәхнелерге кірте башлады. Мен енді екінші курсқа келдім, менің курсларым жиылған ей. Алларға рахмат. Мені бірде шетке қақмадылар, бірге-бірге яшадық, бірге-бірге дипломның спектакльлерін ойнадық. Қазірде аралашып яшайбыз, Алла берсе, юбилейма келешектер, мен оларны күтіп қалам, тамашашылар. Сіз де келіңіз, оларны көресіз, біз әлі исән сау. Міне келіп кіргеш, оны башладым айме? Көмек сәхнелерде болды. Аннан соң Шушу училищеде оқығанда Ташқындар деген спектакль қойды Мансер абай. Біз анда уже Даниял Вахитов білен башта той сәхнесіне кірейдік. Башқалар көмек сәхнеде болса да біз тойға келе тұрған қонақлар ек, солай айырым өзіп кетесің. Ненде зор роль. Аннан соң анда шушы Бектемир қартының олы нешіктір революцияға қатнашамын еме жандармдар болып киініп, яқшы матур киімдер киініп, Ринат абайны арестовать етіп алып кете тұрған ек. Міне екі сәхне көз алдында тұра. Анан енді 78-де бітіріп келгеш, кішкене зор рольлар жоқ артистқа. Роль болсыңына ол сәхнеге шығып шында көрінсе, ролім бар дей. Мен ойнадым Резван Хабитнің сенің орнына қайттым дегенде бір фермада ішлей тұрған енді скотник деп алайгенде. Һәм бұл келе әлеккігі председатель деймін. Келе де сұрый. Ол бір күн ішке шықмаған, мұның нең кескендер де, мұнарға шілті білгілгенен келе тігіз. Сен меңа председатель абай неңіне берелі, тігі законлар китабыңны. Мені бейт дұрыс нейтмәділер, фәлән фәсмәтән сөйлешелер де, председатель оңнатып жібәрі. Енді ол көпні көрген председатель, енді ол неде ішләмей, пенсияда, сен інім бар қайт, матур еттіріп ішлә, сен бар бір нәрседе испатлай алмасын, шебін долап тәрәзіні бат алмай deyip, мені шығарып жібәрі. Мұна бірінші ролем шушы келген егенде. Аннары 79 жылда Марсель абай Хайвахидың талақ-талақ деген пьесасын қойды. Шында біз Айдар Хафизов бөлі, мәрхум Айдар Хафизов бөлі ойнадық. Мексаитінің геройларын ойнадық. Һәм де шушук жылны Ринат абай Тажитдинов мені Дилефрузге дүрткеуге кіртіп жіберді. Өзі yazып берді рөліні. Шул қадар матур почеркісі Ринат абайның. Мен аны соқлайым, Алла берсе, нетсе, можей болса, можейға қоярмын, Ринат абай берген еді. Har vaqt айтам, міне 79 жылда мен екі рөлі болдым. Ол гүрілеп бара тұрған Дилефрузге дүрткеуде. Ринат абай да шәбиттір бұл нелі, үлкен түгіл, нешлеп, нешік, мен бик зор рахмәтлі. Мені кіртті де жіберді осында. Міне мен екі рөлі болдым. Екісі де жарлы. Мен енді мектепте оқығанда 42 бала арасынан артист болам деп сочинение жазған. Һәм де менің қиялым тұрмыш қашты, мен сәхнеде жарлап ойнайым, Аллаға шүкір. Демек сіздің китабыңыз бар, тек көңілі қатерелерден генә тұрашап шылай беді. Анда көңілсізді болайын, міне әтиәнилерін жоғалттым, әби бабамларын жоғалттым deyip, міне шушылары еске түшер ансы. Бұлай, мен Аллаға шүкір, мен айтам, бақытлы менім. Балаларым, міне 4 баламда шушы сәхнеде шығып әзірақ ойнадылар. Гүзәлия қызымда, Гүлшат қызымда, Булат ұлымда, Илсияр қызымда, бүтінсі ойнадылар. Театрда өскен балалар барсы да, Аллаға шүкір. Енді
барысы да театрға кірмеді, ләкин Болатым сәнғат дүниясында сіз көресіз, ол сіздің қаршылығыңызда баяндар көтеріп, гармондар көтеріп ойнап жүрей. Мен аның үшін ғұрурланам. Мен өзім тілегім бар еді гармонда ойнарға. Мына нешіктір бармақлар сілкінмеді, ойнай алмадым. Болатын 6 яшы толған шоқ мен аны кірттім оқырға. Аллаға шүкір, оқытушы сәйбәт болды. Анарға бек зор рахмат. Любовь Семен деген оқытушы шул қадар. Біз үйде талашабыз, ұршышабыз. Әтігінде келеміз мектепке, музыка мектебіне де. Тігілер бір-екі сөз айтылар да, оқытушы да жылмая, Болат да жылмая, ойнайларда, мен айтам, Любовь Семен, нешік боласың бұл? Ну, вот так получается, ты, Асхат Асадулович, вот так надо деген бола, міне шулай. Аллаға шүкір, мен китап жазсам да, шулай шатлықлы мезгілдерін жазырайым. Міне, мұны ойнадым бұл вақытта, мұны ойнадым бұл вақытта, міне бұл вақытта шулай болды дейіп. Яшілік неске түсірейдім. Асхат абай, мені айтып өттік бет, сіздің юбилей кешегіз күтіледік. Ол нендей форматта болашақ, һәм тамашашыларға нәрсе күтерге? Кеше біз Алла берсе жаңа жылда болыр енді ол. Жаңа жылда болыр, 13 январда, кешкі сағат 7-де, Камал театрында болыр, Алла берсе. Дүниялар тыныш болса енді, ол вақытта тағы кіртмәселер, карантинлар кіртмәселері дүнияны біліп болмаймында. Әлі тағы бет, бұл коронавирусқа тағы әлін енді келіп шықты. Шында тағы ансы да бек зәхмәтлі, зәхәрдей. Соңа көре, Аллах тағала шулардан сақласын да, бұлыр жырлы мұңлы кеше болыр. Deyip neytemiz, scenarisini yazarlar, rejissör әлі başka spektakl koyup mataşa, mine bağlar spektakl koyup mataşa, Radik Bariyev bulduranın rejissörü Allah birse. Асхат abi burşulma, халық жарата тұрған итеріп шығарымыз деген болды. Әміне тамашашыларыбыз әрім исі, әрім тәмі деген жырны ешті алырлар мекен? Әлбәтте, ештірлер. Ол үйдіне менім визитный карточка кебік, әрім исі білән, Биби Сара менім ол визитный карточка кебік. Анда халық жырлары да болыр. Ғымымен менім еш жақта жырлаған жырлар да болыр. Ең бірінші сәхнеге шыққан жырым да болыр. Ансы тіге әнем сеңа деп аталайын, аны жырлайым, әнем тұрында деп те жырлайлар. Аны Ғабдулла Рахимкулов ең бірінші башлаған Гүлшат апа шиғыры. Қарай, музыкасы көй кімдік екенін ұнытым, сені қарашыламағыз. Міне шул ең бірінші сәхнеге мен шушы жыр біле шықтым. Шул жыр біле башлап жібербіз деп ойлаймын. Шушы юбилей кешесін, Алла берсе. Андан соңында барар енді, міне қазір бүтінісін селеп бітіре алмайым. 13 январда кешкі сағат 7-де, 19 сағатта болайын дәғәрде не болса, Рахим етегіз Камал театрына. Асхат абай, әйдегі шушы орында тағын бір сюжетқа тоқталып өтейік. Тоқталайықсың. Асхат Хисметовның театрда күні нешік өте екен? Әйдегі Иқтибар экранға. Татарстанның халық артисті Асхат Хисмет 1978 жылда Ғалиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли башлый. Бүген инде ул һәр яшь актер үрнәк алырлык, тәҗрибә тупларлык олпат шәхесләребезнең берсе. Асхат Хисметнең халкыбызның яраткан актерының бер эш көне ничек үтә икән? Бүгін күндіз біздің Иленем деген спектакліміз була. Сағат 1-дәмісің, 2-нче яртыдамы. Менә бу минем шушы спектакльдә киеп уйный торган костюмым. Менә шалбары, менә ак күлмәге. Мен журналист образында булам инде. Монысы шушысы. Спектакль башлануын көткән арада Асхат әфәнде белән аның театраль юлын искә төшереп алдык. Инде бу бүлмәдә мин 86 елдан бери утырам. Монда күчкәннән бери Булат образы белән буяк. Бу бинага күчкән идек, мин Булат улып уйнаган идем. Шуннан инде монда инде Булатта булдым, Шәйхи бабай да булдым. Инде бүгенге көндә Зәңгәршәлдә мин Ишан хәзрәт. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Ул арада Асхат абый спектакльгә әзерләнә, грим сала башлады. Бу җирләрдә иттерәсең, шунда иттер, әзгенә теге мотор булсын дип. Битләрне алландырып җибәрәсең, җибе кирәк булса, әзгенә мәшлай күстепләрен буяп җибәрәсең. Аны шулай иттереп. Аннар инде күренекле актерыбызны сәхнә көтә. Ә без исә спектакль башланганчы һөнәри өстенлекләребездән файдаланып, декорация тезгән мизгелләрне дә күзәтә алдык. Көндез була торган спектакль әйме? Менә аның декорациясын инде куя башлаганнар. Менә бу ниде редакциядә бара бу. Редакциядә менә өстәлләр, тегесе, монсы. Менә бу өстәлдә мин утырам. Спектакль башланганчы актер ким дигәндә 1 сәгать алдан эш урынында булырга тиеш икән. Асхат абый, сүзегезне онытып җибәргәндә нишлисез? Сүзегезне онытып җибәргәндә, җә синең партнерларың ярдәм итә инде. Җә инде тырышасың, ничек искә төшергә дә. Җайлы гына реплика нәрсәдер табырга кирәк. Теге шаярып, кешеләр кайберләр шаярадыр да, мин алай шаяра алмыйм. Асхат абый инде 5 елга якын театр дөньясында кайнаса да, сәхнәгә чыкканда һәр вакыт дулкынланам. Аңардан башка булмый иде. Бер спектакльгә әзерләнү күпме вакыт ала? Бер спектакльгә әзерләнү ай вакыт
айда ала, бір айда да бола, ай ярым бола, қай вақыт ұзағырақ та бола. О, нешік үлгірейінді, режиссер нешік үлгіре, декорациясы нешік үлгіре, шылай бола. Әгерден ошығыш болса, бір ай ярымда үйреніп, шылай шығарасың сәхнеге. Әсхат әфәндінің энергиясына һәр яшь кешедә көнләшердек. Планнары зурдан, илһамы молдан, дәрте дә ташып тора. Яраткан актерыбызны тагын озын-озак еллар данлыклы Камал театры сәхнәсендә күрергә язсын. Әсхат абый, театрда эшләү ул бәйрәмгә тиңме? Менә сюжеттан да күренеп тора, сез бик яратып йөрисез бугай. Бит инде эшеңне яратмасаң, анда эшләп йөрергә кирәкми. Нәтиҗәсе дә булмастыр. Нәтиҗәсе дә булмый. Әгәр дә син, ай, килдем дә киттем дисәң, ул алай булмый инде. Син килгәч, менә син дә бит инде монда әзерләнәсең, менә сорауларыңны язып куйгансың, әйткәнсең. Әгәр дә инде ярар, килер әле сөйләшербез әле дисәң, алай булмый бит инде. Аннан соң халык та әйтәчәк, бу нәрсә инде? Бу бит булмады бу. Нәрсәгә без монарга йөрибез ди. Аннан соң алар әле хәзер бит нигә дә язалар? Ой, бу көнне фәлән яды, сүзен уныткан, ой, тегеләй ди, булай ди, ул бит тор. Тамашачылар да игътибарлышлар. Кызык түгел алай. Сен килгәнсең икән, сине тамашачы бит инде акча түләп килгән карарга, син инде йөрәгеңне, күңелеңне биреп, шуны бирергә тиешсең. Хәлеңнән килгәнчә инде. Монда кайбер кешенеке бик әйбәт буладыр, кемнеңдер менә шулай Әсхатча килеп чыга инде. Менә бөек шагыйребез Габдулла Тукай булай дип язган. Театр безнең киләчәк көннәребез өчен файдалы ва кирәкле бер нәрсә дип. Сез әлеге фикер белән килешәсезме һәм театрыбызның бүгенгесен ничек бәялисез? Килешәм мин бу фикер белән. Бүтән гел генә бит инде нәрсәле көлке ни генә түгел. Театрга килгәч, менә минем әни мәрхүмә әйтә, мин концертка әлләни исем китми, мин театр карарга, спектакль карарга яратам. Мин аннан үземә мәгълүмат алам, үземнең килешмәгән якларымны күрәм. Менә шуның өчен карыйм мин спектакльне дия торган идем. Монда бит халык килә дә без халыкны нәрсәгәдер тәрбияләргә тырышабыз. Бу спектакльдән нәрсәдер алып китә. Аның хәзер инде теге көлкеле тамашалар да күбәйде. Шуңа күрә халык та әзрәк үзгәрә инде. Хәзер бит менә элек инде әйтик артист баскан да җырлаган. Ә хәзер какой басып җырлауын анда сәхнәдә буран уйнаталар, җигереп җырлыйлар, анда тагы артында биеп торучылар сәхнә артистның теге җырчыны әллә нине кара, әллә җырчыны тыңла. Анда менә шундый хәзер заманы. Әлек баянчы белән ике баянчы монда 3 баянчы чыгып утырган, әйтик Илһам абый соңгы вакытларда 3 баянчы белән җырлый иде, соңгы вакытларда инде нигә яшь чагында ул идел инструменталь ансамбль белән җырлый иде. Анда да баянчылар булай рәхәтләнеп бер урында басса, җырлый, сөйләшә, рәхмәт иттереп, матур иттереп Илһам абыйның аның авызына гына, Әлфия апаның да шулай авызларына гына карап торталар алар. Шундый әллә нинди нидә биеп тә җырмыйлар, рәхәтләнеп җырлыйлар. Ә хәзер анда әллә син җырны да тыңламыйча каласың. Анда әллә син биючене кара, әллә артистны. Анда биючеләр карыйсың, биючеләр матуррак килеп чыга, артистка игътибар бетә. Шуңа күрә замана үзгәрә торгандыр инде. Бер урында гына басып җырлау хәзер инде моңлы җырларны бәлки яратмыйча торганнардыр. Мин үзем элеккеге җырлар белән тәрбияләнгән, шулар белән яшим. Мин театрга килгәндә җырлап киләм, кайтканда җырлап кайтам. Җырак түгел театрдан бик Алла ни җырак түгел, матур яшим, Аллаһка шөкер. Әсхат абый, сезнең белән тел темасына да кагылып үтик әле. Агымдагы ел бит инде Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителгән иде. Мин беләм, сез тел мәсьәләсенә карата аеруча да игътибарлы һәм сезнең үз фикерегез бар. Халыкта бит аннан соң мәкаль дә бар. Иң татлы тел, туган тел, анаң сөйләп торган тел. Ләкин шулай булса да бүгенге көн яшьләре ни сәбәпледер рус теленә өстенлек бирәләр. Ничек уйлыйсыз, ни өчен кадер юк? Үзебездән килә ул гөлсә. Кемдер уйлый, имештер мин татарча белсәм, миңа ул бер нәрсә дә бирми. Син башка кешеләр бит яхшы иттереп татарын да белә, урысын да белә. Белсен икесен дә. Үзең белән булган кеше белән татарча сөйләш. Мин театрда да яшьләргә дә гел әйтеп җөрим. Сөйләшегез татарча, сөйләшегез татарча. Җыелышта да әйтәм, миңа инде теге шелтә дә белдерәләр, жарар инде Әсхат абый, урыслар да бар ди. Но син урысча сөйләмә, башта татарча сөйлә дә, яңадан кабатлап чык, сиңа бер кем бер сүз әйтмәс. Мин әле, конечно, монысын әйтмәскә дә кирәктер инде дә. Газсоветта да шулай эшләр. Сөйли татарчанар урысча сөйли. Шулай булса әйбәтрәк бит. Ике телдә барса шулай. Әйтәләр инде ни дигән булалар, менә бер хәзрәт әйтте инде. Миңа дигел әйтәләр ди, ничек көрәшергә инде бу тел өчен, ничек көрәшергә. Анда халык җыелган, мәчеттә шалар. Бездә шунда кунактай тотты да әйтте. Аның өчен көрәшергә кирәкме, аның өчен сөйләшергә кирәк татарча диде. Менә бит, халык шаулатып кул чапты. Дөрестән дә шулай бит. Әгәр без
Менә без хәзер синең белән икәү, әйме? Бер башка телдә кеше керсә, без тотынабыз урысча сөйләргә. Син кайчан булса да грузиннарның, үзбәкләрнең, башка кешеләрнең башка телгә күчкәнен күргәнең бармы? Юк. Нәкъ үзләренчә сөйләшәләр. Мин инде театрда шулай мисал китерәм дә, но бит алар инде грузиннар, ну, без татарлар нәрсә алардан киммени? Без бит үзебезне үзебез генә бетерәбез. Шуңа күрә әгәр дә өйдә дә менә мин кичкенә чактан балаларга алар бит инде тиз җитеп ала бөтен әйберне. Бездә менә дугаларны әби бабайдан өйрәнеп калган. Алар безгә кергән, колакка кергән. Балалар да тиз генә урысчаны балалар бакчасына өйрәнеп кайталар да, монда өйдә урысча сөйләшә башлыйлар. Мин алар кайткач булар килеп сөйләшсә, сөйләшми торган идем. Дәшмим тегеләргә. Бер сүз дәшмим. Китәләр әниләр янына. Әти нишләп сөйләшми? Балалар урысча белми. Валлахи менә шушылай. Әгәр дә ышанмасагыз хатынымнан сорарга мөмкин. Ул бит әтигез урысча белми. Аны киләләр татарча сөйләшәләр. Монысы да минем ниндидер бер тәрбия. Кеше көлер инде бәлки алай булмый дип. Шулай була, үзеңнән тора. Мин урыс сүзе кыстырмаска тырышам. Миннән булмый да. Мин уялмыйм да урысча белмәгәнгә. Менә бер тапкыр мәктәптә шундый хәл булды. Шакырдылар очрашуга. Анда безнең авылда урта мәктәп 150 еллык тарихы булган. Күрше авылдан чуашлар килеп укый. Мин чыктым сәхнәдә, татарча сөйлим. Артта бер укытучы инде мәрхүм инде ул Сәйит абый дигән. Әсхәт ди, монда ди, не ди, чуашлар да бар ди, син ди урысча сөйлә инде ди. Әйтәм, Сәйит абый гафу итегез, чуашлар безгә караганда татарчаны әйбәтрәк белә. Өйттегеләр, шу безнекеләр түгел, чуашлар кул чаптылар. Алар менә тырышкан бит. Мәктәптә килеп укыйлар, анда урысча да укыйлар, татарча да укый, бөтенесе. Шуннан да үрнәк алырлык. Әсхәт абый, менә ни кызганыч, безнең тапшырыбыз инде шуның белән ахырына да якынлашып килә. Сезгә инде без әлбәттә исәнлек, саулык телибез һәм юбилейларыгыз гөрләп бетсен дигән теләктә калабыз. Һәм киләчәктә дә татар милли сәхнәсен балкытып, озак итеп иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Рәхмәт үзеңә. Минем канатлар өстен мин фәрештәгә әйләндем. Булай бик мактагач. Рәхмәт. Тамашачылар, сезне көтеп калабыз. 13 январь 19 сәгатьтә Камал театр Татарстан урамы, йорт номеры 1. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.